Төркия башкаласы Анкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 22 апрель шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ илбашы Дональд Трамп сөйләшүләр өчен күбрәк вакыт биреп, Иран белән утны туктатуны озайтты, ләкин Иран портларына диңгез блокадасы дәвам итә. Бу карарны социаль медиада игълан иткән Трамп утны туктатуның Тәһран конфликтны туктату тәкъдимен керткәнче дәвам итәчәген әйтте. Озайту килешү тәмамланырга берничә сәгать кала булды. Вашингтон шулай ук вице-президент Венсның көтелгән сөйләшүләр өчен Пакистанга бармаячагын раслады. Трамп Исламабадның сөйләшүләр өчен күбрәк вакыт соравын да белдерде. Иран Фарсы култыгы илләрен үз территорияларын һөҗүмнәр өчен кулланырга рөхсәт итмәү турында кисәтте. Бу региональ нефть җитештерүенә куркыныч тудырырга мөмкин дип белдерде. Тәһран АКШның Иран йөк карабын кулга төшерүен юлбасарлык дип бәяләде һәм Берләшкән Милләтләр оешмасын моны гаепләргә чакырды. Иранның БМОдагы илчесе кимәне иреккә җибәрүне таләп итте. Бу вакыйганың мөһим диңгез юлларын тотрыксызландыру куркынычы тудыра алуын кисәтте. Басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегендәге Әл-Мугайр авылында Израильнең канунсыз килеп урнашучылары оештырган һөҗүмдә ким дигәндә 4 фәләстинле, шул исәптән 2 бала һәлак булды. Медицина чыганаклары хәбәр итүенчә, корбаннар мәктәп янында атып үтерелгән. Бу исә халык арасында паника тудырган. Шаһитлар гаиләләр балаларын ут һәм күздән яшь чыгаручы газ астында коткарырга тырышканда барлыкка килгән хаосны аңлаттылар. Җирле фәләстинлеләр канунсыз күченүчеләрнең вахшилеге көндәлек чынбарлыкка әйләнде дип белдерәләр. Оксфам Авропа Берлеген Израиль белән уртаклык килешүен туңдырмаган өчен тәнкыйтьләде. Гуманитар ярдәм оешмасы конкрет гамәлләрсез кабатланган сөйләшүләрнең берлекнең кеше хукуклары юнәлешендәге абруен какшата дип белдерде. Ул дәвам итүче хәрәкәтсезлекнең, Израильнең дәвам итүче һөҗүмнәре һәм фәләстинлеләрнең мәҗбүри күчерелүе алдында җинаять уртаклыгы куркынычы тудыруын кисәтте. Оксфам килешүгә ирешелмәгән очракта Авропа Берлегенә әгъза илләренә бер яклы адымнар ясарга чакырды. Шәршәмбе көнне җирле матбугат шаралары Филиппинның халык тыгыз яшәүче районында чыккан зур янгынның дистәләгән йортны җимерүен һәм 300дән артык кешене йортсыз калдыруын хәбәр итте. Филиппинның Daily Enquirer газеты шәһәрнең социаль хезмәтләр һәм үсеш департаменты җитәкчесе Речел Вердеррабто Манка сүзләренә таянып җиткергәнчә, сишәмбе көнне кич Бакалут шәһәренең Барангай районында чыккан янгын Порок Рамон Магасия Давис халкына зыян китергән. Кимендә 103 гаилә, барлыгы 307 кеше үз йортларыннан китәргә мәҗбүр булган. Беренче бәяләүләр күрсәткәнчә 27 йорт тулысынча юкка чыккан, унысы зыян күргән. Шулай да вәкаләтләр тикшерүләр дәвам иткән сайын бу сан артырга мөмкин дип борчыла. Зыян күргән гаиләләргә ярдәм итү өчен гадәттән тыш хәлләргә җавап бирү төркемнәре җибәрелде. Аларның күбесе вакытлыча эвакуация үзәкләренә урнаштырылган. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Британия һәм Франция бу атнада 300дән 30дан артык илдән хәрби планлаштыручыларны Ормуз бугазын ачу өчен координацияланган стратегия эзләү максатыннан берләштерде. Шәршәмбе көнне башланган 2 көнлек конференция Лондонның төньягындагы
Нортвудтагы Бейик Британиянең даими уртак штаб-фатирында уза. Сөйләшүләр соңгы дипломатик килешүләрне тутырыклы сугыш туктату шартларында тормышка ашырылырга мөмкин булган конкрет хәрби планга әйләндерүне максат итеп куя. Хәрби планлаштыручылар хәрби мөмкинлекләргә, командирлык һәм контрольгә, шулай ук төбәккә кешеләрне ничек урнаштыру мөмкинлегенә игътибар итә. 28 февральдә АКШ һәм Израильнең бергәләп һөҗүмнәренә дучар булган Иран 2 мартта нефт һәм газ экспорты өчен бик мөһим булган бугазда навигация шикләүләре турында игълан итте. Берлинның миграция тикшеренү һәм анализ үзәге шәршәмбе көнне бастырган хисапка караганда 2025 елда Авропа берлегендә яшәүче мөхаҗирләр саны рекорд дәрәҗәгә 64 миллион 200 меңгә җитте. Бу бер ел элеккегә караганда якынча 2 миллион 100 меңгә күбрәк. Авропа статистик оешмасы һәм БМО качаклар агентлыгы мәгълүматларына таянучы хисапта әйтелгәнчә, 2010 елда бу күрсәткеч 40 миллион иде. Алмания блокта чит илдә туган кешеләрне иң зур кабул итүче ил булып калды. Якынча 18 миллион, аларның 72% эшләү яшендә. Испания исә соңгы вакытта иң тиз үсешне күрсәтте. Аның чит илдә туган халык саны якынча 700 меңгә артып 9 миллион ярымга җитте. Тикшеренү миграциянең блок буйлап тигез бүленмәвен күрсәтә. Люксембург, Мальта һәм Греция идарәсе астындагы Көньяк Кипрда мөхаҗирләр саны җирле халык күләме белән чагыштырганда тагын да югарырак. Сыену мөрәҗәгатьләре дә билгеле илләрдә күбрәк. Испания, Италия, Франция һәм Алмания барлык мөрәҗәгатьләрнең якынча 75%-на ия. Türk көрәшчесе Рыза Кая Алып 2026 елга Авропа көрәш чемпионатында алтын медаль яулады. 36 яшьлек Кая Алып Албаниянең Тирана шәһәрендә узган чемпионатта грек-рим стилендә 130 килограмм авырлыктагы көрәш финалында Венгриядан көндәше Дариус Аттила Ветекны 7-1 исәбе белән җиңеп чемпион булды. Бу җиңү белән Кая Алып Авропа чемпионатында 13 алтын медаль яулаган беренче көрәшче булды. Төркия спортчысы әлегә кадәр 15 Авропа чемпионаты финалында барлыгы 13 алтын һәм 2 көмеш медальгә лаек булды. Кая Алып шулай ук Олимпия уеннарында 1 көмеш һәм 2 бронза медаль яулады. Геноцид өчен музыка юк инициативасы кысаларында сишәмбе көнне меңнән артык музыкант һәм мәдәният өлкәсе хезмәткәре Израильнең катнашуы аркасында Евровидение җыр бәйгесенә бойкот игълан итәргә чакырган ачык хатка кул куйды. Хатта артистлары, дикторлар, төркем әгъзалары һәм җанатарлар Авропа медиа берлеге Израильнең дәүләт органы Канны бәйгедән чыгарганчы Евровидениегә ярдәм итүдән баш тартырга чакыра. Бу инициатива элегрәк артистларны Израильдәге тапшыру хезмәтләрендә үз музыкларын блокларга күндерүдә уңышка ирешкән иде. Хатта 2022 елда Украинадагы сугыш аркасында Русия бәйгедән тыелган булса да, Израильгә катнашуга рөхсәт итү Авропа медиа берлеге сәясәтендәге икейөзлелекне ачыклый дип әйтә имза куючылар. Авропа медиа берлегенең Русия һәм Израиль җинаятьләренә карата икейөзле җаваплары Евровидениенең нейтральлеге турындагы иллюзияне җимерде диелгән хатта Авропа медиа берлегенең 2022 елга белдерүе дә искә төшерелде. Хатта шулай ук булай дип язылган, ләкин 30 айдан артык дәвам иткән Газидәге геноцид, шулай ук яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлегендәге этник чистарту һәм җир басып алу Израильгә карата шул ук сәясәтне куллану өчен җитәрлек нигез дип саналмый. Сәнгать осталары Авропа медиа берлеген үзенең нейтральлеген какшатуда гаепләделәр һәм тармак вәкиллеген тотыш күрсәтергә чакырдылар. Пассив тынлык вариант түгел дип белдерделәр. Белдерүдә шулай ук Испания, Ирландия, Исландия, Словения һәм Нидерландтагы оешмалар мисал буларак китерелде. Протест йөзеннән милли сайлаулардан баш тарткан телерадио компаниялар һәм катнашучылар макталды. Евровидение җыр бәйгесе узган елгы җиңүче Австриядә 12-16 май көннәрендә үткәрелергә тиеш. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең милли спортчылары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең милли спортчылары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында танылган көрәшче Таха Акгүл турында сүз алып барабыз. Ул 1 Олимпия алтын медале, 2 Олимпия бронза медале, 3 дөнья чемпионаты һәм 11 Авропа чемпионаты белән Төркия көрәш тарихында гына түгел, дөнья көрәш тарихында да иң бөек исемнәрнең берсе буларак үз урынын алды.
Таһа Акгүл 1990 елның 22 ноябрендә Сиваста туган. Аның көрәш белән танышуы очраклы түгел. Әтисе һәм өлкән абыйсы да бу борынгы спорт түры белән шөгыльләнгәннәр. 2003 елда ул 12 яшендә әтисе һәм абыйсы эзеннән барып көрәш келәменә баса. Таһа яшьтән үк Анадолуның бу борынгы спорт түрен үзләштерә. Караман улы Мәхмәт бей университетының физик тәрбия һәм спорт мәктәбен тәмамлаган Акгүл соңрак Сивас Җөмһүрият университетында магистратура тәмамлый. Спорт белән академик эшчәнлекне берләштерүе аның социаль роленең ныклы өлешенә әйләнә. Таһа Акгүлнең халыкара аренага беренче зур адымы 2012 елда була. Белградта узган Авропа көрәш чемпионатында 120 килограмм ирекле стиль категориясында чемпион булган яшь көрәшче шул ук елда Истанбулда үткәрелгән 40-нчы Яшар Доу халыкара турнирында алтын медаль яулый. Бу уңышлар аның карьерасының хәбәрчеләре була. 2013 елда Акгүл Тбилисида узган Авропа чемпионатында чемпионлыгын саклап кала һәм шул ук елда Будапештагы дөнья чемпионатында бронза медаль яулый. Бу бронза медаль аның беренче зур халыкара күрсәткече, аны дөньяның иң яхшы көрәшчеләре сафына чыгара. 2014 ел Таһа Акгүл өчен шын борылыш ноктасы була. 125 килограмм авырлыктагы ирекле стиль категориясында дөнья чемпионы булып, шул ук елда Төркия көрәш федерациясе тарафыннан ел көрәшчесе дип сайлана. 2015 елда ул чемпионлыгын яклый, 2 ел рәттән дөнья чемпионы була. Аның 3нче дөнья чемпионлыгы 2022 елда Белградта булды. Бу уңышыннан соң Бөтен дөнья көрәш федерациясе Таһа Акгүлне 2022 елның иң яхшы ирекле стиль көрәшчесе дип игълан итте. Шул ук елны Авропа чемпионатында алтын медаль яулаган Акгүлнең карьерасында 2022 ел иң уңышлы чорларның берсе булып теркәлде. 2016 елгы Рио-де-Жанейро Олимпия уеннары Таһа Акгүл карьерасындагы иң югары нокта булды. 125 килограмм авырлыкта ирекле стильдәге көрәш финалында ул көчле Иран көндәше Камил Гасимины җиңеп, Олимпия алтын медален яулады. Бу җиңү Төркиядә Акгүлне милли геройга әйләндерде. Төркия көрәше тарихындагы иң авыр категорияда Олимпия алтын медале Төркия спортында аерым урын алып тора. Узак вакытлы җәрәхәтләрдән соң келәмгә кайткан Акгүл 2020 елгы Токио Олимпиадасында бронза медаль яулады. Бу уңышка фидакарьлекләр аша ирешелде. Чөнки ул якынча 1 ел ярым имгәнү чорын җиңеп, турыдан-туры Авропа чемпионатында катнашты һәм чемпион булды. Токиодагы медаль бу ныклык, катгыйлыкның бүләге иде. 2024 елгы Париж Олимпиадасы Таһа Акгүл өчен җиңү дә көрәш белән эмоциональ хушлашуда иде. Ул беренче турда Пуэрто-Риколы көндәшен 10-0 исәбе белән техник өстенлек белән, ширек финалда Венгр көндәшен 8-0 исәбе белән җиңеп, ярым финалга чыкты. Иранлы Әмир Хусейн Зары белән ярым финаль матчында Акгүл бәхәсле судья карары белән 2-1 исәбе белән оттырды. Ләкин бронза медаль өчен көрәштә Кыргызстаннан Аял Лазаревны 7-0 исәбе белән җиңеп, 3нче Олимпия медален яулады. Матчтан соң ул аяк киемнәрен келәмдә калдырып, спорттан китүе турында игълан итте. Зал аны аягүрә басып алкышлады. Таһа Акгүл Авропа көрәш чемпионатында моңарчы күрелмәгән өстенлек урнаштырды. 2012, 2013, 2014, 2015, 2017, 2018, 2019, 2021, 2022, 2023 һәм 2024 елларда барлыгы 11 тапкыр Авропа чемпионы булган Акгүл бу рекорды белән көрәш тарихына керде. Аның Грузия көндәше Гено Петряшвилига каршы финаллары аеруча онытылмаслык булды. Аның техник өстенлеге һәм акыл көче ягыннан игътибарны җәлеп иткән чыгышлары бөтен көрәш җәмгыятендә соклану тудырды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Таһа Акгүлнең тормыш юлы безгә иң беренче чиратта тамырларның көчен искә төшерә. Сивастан дөньяга сузылган бу юлда әтисе һәм өлкән абыйсы эзеннән барган бала дистәләгән ил көрәшчеләрен җиңеп, тарихтагы иң танылган авыр үлчәмдәге көрәшчеләрнең берсе булды. Аның 1 Олимпия алтын медале,
2 Olimpiya bronza medali, 3 dünya чемпионаты һәм 11 Авропа чемпионатыннан торган мирасы мәңгелек. Парижда көрәш келәменнән аяк киемнәрен алып спорттан киткән Таха Акгүл хәзер Төркия көрәш федерациясе җитәкчесе буларак яшь спортчыларга юл күрсәтүен, көрәш серләрен өйрәтүен дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең милли спортчылары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Türkiye'nin milli sportçuları. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatınla Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Jeda Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este é Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 1'de 16 metrli qisqa dolqinning 17615 kilo kesishligidan Turksat 3A hem Turksat 4A yerishni bilan 3w.trt-dinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalidan topşula. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A hem Turksat 4A yerishlari bilan 3w.trt-dinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa. Vot West Radio kanalidan tıgınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres latin harflari bilan PK33 Yeni Shahar Ankara Türkiye pochta indeksi 06443 elektronik pochta adresimiz tatar_trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz efirda kelasi uchrashuvga qadar.